Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Бүген бөтен дөнья донорлар көне республикада әлеге көнгә багышланган берничә акция уза. Нәүрүз фестивале спектакльләре Казанның 6 театраль мәйданында тәкъдим ителә. Журналист Люция Шәрәфиеваның «Улы кибәшенең хәтер» китабы дөнья күрде. Он 5 июньгә кадәр Татарстан урманнарында янгын куркынычлы чоры дәвам итә. Бу эссе һава торышы белән бәйле. Температура югарырак булган саен янгын чыгу ихтималы да арта. Төнлә 10-16 градус җылы, көндез 27 градуска кадәр күтәрелә. Бүген бөтен дөнья донорлар көне республикада әлеге көнгә багышланган берничә акция уза. Иң мөһиме үзеңнең донор булып кан бирә алу мөмкинлеге. Волонтер-медиклар быел донорлар өчен квест әзерләде. Ул кан үзәгенең теркәлү өстәле янында ук башлана һәм һәркемгә сувенир бирелә. Бүген Татарстанда 600 меңгә якын донор теркәлгән. Көн саен кан җибәрү бүлекчәләренә 30 мең кан доноры килә. Акция 11 июньгә кадәр дәвам итә. Казанда балалар республика хастаханәсенең 3-нче дәвалау корпусы бинасында капиталь ремонтлау тәмамланды. Пандемия шартларында булса да ремонт озакка сузылмый, 1 ел эчендә тәмамланган. Югыйсә эшләгән эш шактый. Бина тышкы яктан да өр-яңа кебек үзгәргән, ишек алдында асфальт та җәелгән. Көтеп алынган корпус бигрәк тә үзенчәлекле балалар өчен. Аларны әле фәрештәләр дип тә атыйлар. Бу балаларны коткарып калу авыр. Әмма калган гомерләрен җиңеләйтергә мөмкин. Биредә үпкә өчен ясалма вентиляция аппараты да бар. Әгәр ата-аналар баланы өйләренә алып кайтырга тели икән, бу комплектны өйгә дә бирә алабыз. Җиһазлар заманча, УЗИ аппарат, лаборатория, хәтта рентген кабинеты эшли башлады. Элек ул юк иде. Яңартылган корпуста педиатрлар бүлеге эшли. Ярдәм сорап тор белгечләргә, аллергологларга, иммунолог, гастроэнтерологларга һәм нефрологларга мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Ләлә Зайнуллина, Алмаз Хакимов, Илдар Галәутдинов, Татарстан яңалыклары. Баланың сәламәтлеген саклау өчен ата-аналар аның хәрәкәтен чикләргә мәҗбүр. Табиблар аңа Даун синдромы дип аталган диагноз куйган. Авыру сәбәпле 8 яшьлек Кәрим урынында гына ятып тора. Бары тик махсус корсет кисәгенә утырып тора ала, ди әнисе. Әмма без аңа ярдәм итә алабыз. Ничек икәнен хәбәрчеләребез язмасында. Дусларының рәхәтләнеп велосипедта йөрүенә Кәрим бик кызыгып карый, әмма үзе тәгәрмәчле булса да башка төрле арбада. Аны ул бик оста йөртә, әмма соңгы араларда хәрәкәтләнүне киметкәннәр. Бер ай элек балада пертез авыруы ачыкланган, ә бу инде урын җир режимы дигән сүз. Конечно, сперва было очень трудно с этим смириться. Башта моның белән килешү авыр булды. Аның әле йөрәге дә авыру. Ул барысын аңлый. Җиңгә түзеп сөйләшә генә алмый. Без аны аңлыйбыз, ә башкалары юк. Кәримгә туганнары булыша, малай тумыштан гиперактив һәм бу авыруны тагын да көчәйтергә мөмкин. Бала тыныч кына утырсын өчен махсус корсет кирәк. Аппарат Томпсон, он ограничивает движение ребенка. Томсон аппараты баланың хәрәкәтен чикли һәм Кәримнең буынын тизрәк терелтүгә һәм яңадан торгызуга ярдәм итә. Корсет һәркемгә үлчәп ясала. Бала үсү сәбәпле аны 6 ай сайын яңага алыштырырга кирәк. Бер корсетның бәясе 80 мең сум. Гаиләнең аны сатып алырга акчасы юк. Әмма без бергә ярдәм итә алабыз. Моның өчен экранда күрсәтелгән телефон номерлары буенча акча күчерү дә җитә. Алар өчен һәрбер тиен исәптә. Если его движение ограничить, может быть, и будет нормально ходить. Әгәр аның артык хәрәкәтчәнлеген хәзер табиблар кушканча чикләсәк, йөреп тә китәр иде дип хыялланам. Зинһар өчен ярдәм итсәгез иде. Алия Галиуллина, Руслан Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.
Көзін республикада WorldSkills дүния күлем стандартлары буенча эшче һөнәрләр чемпионатының төбәк этабы узачак. Сорман аграр күллиятендә ярышларга бүгеннән үк әзерләнә башладылар. Анда Россия дәрәҗәсендәге җиңү тәмен беләләр инде. 2019 елда күллият укучысы Азат Тимербаев авыл хуҗалыгы машиналарын эксплуатацияләү компетенциясе буенча илдә иң яхшысы булды. Профессиональ тренировкалар ничек башланды һәм Россиянең төрле төбәкләреннән киләчәк белгечләрне нәрсәгә өйрәтәләр? Бу хакта хәбәрчеләребез язмасы. КамАЗ белән әнә шулай бик оста идарә итә. Юлдагы киртәләрне дә җилдереп кенә үтә. Дөрес, әле ул күнекмәләр барышында зур йөк машиналары белән дә идарә итүне тагын да күбрәк өйрәнә. Ләкин ансы бераз соңрак. Әлегә бу Сарман аграр күллиятенең махсус кабинетында тренажер. Ребята, перед выходом в парк у нас еще они проходят вождение для получения водительского удостоверения на... Күллияттә укучыларны шофер итеп әзерләр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Төрле машиналарда шөгыльләнәләр. Хәзер бездә WorldSkills ягулык белән туклану системасы бар. Күллияттә генә түгел, бөтен районда да сарманлыларны бөтен Россиягә таныткан Азат Тимербаев белән горурланалар. 2019 елда ул WorldSkills'та авыл хуҗалыгы машиналарын эксплуатациялау компетенциясендә җиңү яулады. Тик кызганыч, дөнья чемпионатында әлегә бу позиция юк, анда да җиңгән булыр иде. Башка укучыларда аннан үрнәк ала. Газинур Гайнетдинов узган елга WorldSkills'ның төбәк призеры. Ә шушы көннәрдә киләчәк механизаторы республика конкурсында җиңде. Я участвовал в чемпионате WorldSkills России и получил призовое 3-е место. Мин WorldSkills Россия бәйгесендә 3нче урын алдым. Бер ай хәзерләндем, тырышуым бушка булмаган. Без тракторларны төзәттек, экскаваторда эшләдек. Шушы көннәрдә генә киләчәк механизатор бәйгесендә 1нче урынны алдым. КамАЗда, тракторда, комбайнда йөрдек. Мин әле 1нче курста гына укыйм. Мәктәпнең чыгарылыш сыйныф укучыларына мөрәҗәгать итәсем килә. Әлеге күллият киләчәккә зур мөмкинлекләр бирә, яңа ачышларга юл сала. Тырышып җиңүләр яулап, урыннар алсак, максатларыбызга һич шиксез ирешербез. Бу диварларда инде берничә дистә еллар профессионал техник-механиклар, технологлар, зоотехниклар, тракторчы машинистлар, пешекче кондитерлар әзерләнә. Должны знать азы метрологии, стандартизации, подтверждения качества. Они должны уметь. Алар һөнәрнең нигезен белергә тиеш. Төгәл үлчәү, сызу эшләре барысы да мөһим. Биредә яшьтән үк үз сәламәтлегеңне ныгыту, команда беренчелекләрендә көч сынашу һәм спорт белән ныклап шөгыльләнү мөмкинлеге бар. Шулай ук иҗатта да сынатмый күллият студентлары. Быелны үзем бию куйдым. Шул Аксулы бию белән республиканский конкурста 1нче урын алдык, фольклор белән 2нче урын алдык. Призерлар һәм медальләр барысы да тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Мы рисовый центр, он как бы республиканский. Мы собираем всех желающих, скажем. Вот, скажем, есть очень много из... Без теләге булган һәрбер баланы кабул итәбез. Бездә Зәй, Азнакай, Әлмәт, Пенза, Яршаллы төбәннән укучыларыбыз бар. Россиянең барлык төбәкләреннән киләләр. 2015 елдан әлеге күллият авыл хуҗалыгы өчен кадрлар әзерләү буенча ресурс үзәге. Биредә бюджет нигезендә 490 студент укый. Моннан тыш машина йөртүче, тракторчы, эретеп ябыштыручы яки электр белгече булырга теләгән һәр кеше кыска вакытлы укуны уза ала. Шушы көннәрдә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен биредә имтиханнар тәмамланды. Параллель рәвештә сабан чәчү дә төгәлләнде. Булачак аграрийлар игенчелек нигезләрендә ныгытып өйрәнә. Мы надеемся, и дождь будет, и хороший у нас будет урожай. Это потому что мы же эти поляны ущипные наши. Яңгырлар мул уңыш булуына без бик ышанабыз. Безнең бу кырлар уңыш үстерү өчен генә түгел, укучыларга тәҗрибә туплау урынында. Без монда чын игенчеләрне тәрбиялибез. Сарман студентлары WorldSkills ил күләм чемпионатка әзерләнә. Тиздән кечкенә генә район үзәгендә дөнья күләм стандартларына туры китерерлек итеп, күллиятнең тулай торагын капиталь ремонтларга җыйналар. Президент карары белән моның өчен 70 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Алия Галиуллина, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары өчен Сарман районыннан. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында 13 июньгә кадәр төрки халыкларының 15-нче Нәүрүз халыкара театр фестивале уза. Фестиваль программасында Татарстан, Казакстан, Кыргызстан, Азәрбайҗан, Төркмәнстан, Үзбәкстан, Таҗикстан һәм Россиянең милли республикаларыннан 23 театр катнаша. Тулырак алдагы язмада.
15-нче Нәүрүз фестивале спектакльләре Казанның 6 театраль мәйданында тәкъдим ителә. Камал театрының зур һәм кече заллары, Әкият Курчак театрының зур һәм кече заллары, Тинчурин театры, Кариев исемендәге театр. Спектакльләр шулай ук Кабан күле яры буенда да уйналачак. Шушы һәм башка оештыру мәсьәләләр турында зур сөйләшү булып узды. Нәүрүз театрда элемтәләрне ныгыту һәм Россия Федерациясе һәм чит илләрнең төрки һәм башка халыкларының театр мәдәниятен үзара байыту максаты белән уздырыла. Беренче тапкыр Нәүрүз фестивале 1989 елда Алматы ССР театр эшлекләре берлеге карары белән үткәрелә. Фестиваль хәзерге вакытта халыкара статуска ия булды һәм Казанда 4 елга бер тапкыр уздырыла иде. 2009 елдан башлап фестиваль 2 елга бер тапкыр үткәрелә. 2010 елдан башлап фестиваль гидасы астында Нәүрүз халыкара театр белем бирү форумы да уза. Форум кысаларында актерлык һәм режиссерлык осталыгы, театр белеме һәм театр сәнгате өлкәсендә менеджмент буенча семинарлар һәм мастер-класслар үткәрелә. Хуҗа Насретдин белән кече сәхнәдә театр наций Бекмамбетовның эшен без карадык бөтенебез. Хуҗа Насретдин ул инде төрки халыкларының берләштерә торган персонаж. Чувашидан бик кызыклы гына спектакль булачак минемчә. Шинель, Гогольның Шинель. Сибайдан бик бәләкәй генә балалар өчен театр. Шулай бик кызыклы гына концертно-театральное объединение даже республики. Это даже и не театр. Но вот мы посмотрели, и нам показалось это интересным. Я впервые в Казань летел 2 дня по 5 городам. Теперь я понял, какая у нас Россия огромная. Мин Казанда беренче тапкыр 5 шәһәр аша 2 көн килдем. Дөрестән дә Россиянең шуның кадәр зур булуына тагын бер тапкыр инандым. Әлбәттә, Нәүрүз бәйрәменә килүебезне юллар ераклыгы гына туктатмый. Чын күңелдән рәхмәт оештыручыларга, безне чакыруыгызга. Татарстан тамашачылары безнең хезмәтебезгә чын бәя бирерләр диясем килә. Төрки халыклар театрларын берләштерә торган бу мәдәни чара узган ел билгеле сәбәпләр аркасында онлайн форматта үткән иде. Быел исә бар да уйланылганча булачак. Әйтеп үтәргә кирәк, ел сайын фестиваль берәр республикага багышлана. Узганы Башкортстан театрларына багышланган иде. Быел исә театраль вакыйга Себердә иҗат итүче төрки театрларга багышлана. Фестивальдә Хакасиядан 2 коллектив, Алтай һәм Тывадан артистлар килүе көтелә. Гомумән алганда 500-дән артык катнашучы булачак. Фаннур Хәсәнов, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Туган телебезне популярлаштыру максатыннан Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән йөзләгән чара уздырыла. Алар арасында matbugat.ru порталы белән берлектә оештырылган Тәэсир татарча видеороликлар бәйгесе дә бар. Беренче нәтиҗәләр белән хәбәрчебез таныштырыр. Тәэсир итү, тәэсир кылу, тәэсир калдыру. Менә ни кадәр мәгънәсе бар тәэсир сүзенең. Күптән түгел Татарстанда Тәэсир татар видеороликлары бәйгесе игълан ителгән иде. Инде беренче нәтиҗәләр дә бар. Бу хакта Татар-Информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат очрашуында хәбәр ителде. Татар роликлар бәйгесе дигәч, нәкъ менә татарлар турында булырга тиеш. Бу бер дә алай түгел, һәм инде сез менә әгәр дә безгә ярдәм итеп матбугат чараларыгызда җиткерәсез икән бу мәгълүматны, мин сорар идем, әлеге дә баягы моны аңлатырга. Бу булырга мөмкин күбәләкләр турында, Араксинтез заводы турында булырга мөмкин татарча ролик. Анда балык тоту турында, башкасы турында бөтенесе дә, әмма дә ләкин татарча булырга тиеш. Журналистлар белән очрашуда видео язмаларга бәя бирүче жюриларның барысы да катнашты. Әйдәгез махсус әзерләнеп төшергән роликлар төшерсеннәр, җибәрсеннәр иде. Нә алай булса күңеллерәк булыр. Барыбызга да, безгә дә, сезгә дә. Профессиональ роликлар ясаучылар, профессионаллар һәм хәвәскәрләр дип бүленүдән куркып калмасыннар иде. Потенциаль авторлар һәм шушы конкурста катнашырга теләүчеләр, чөнки бүгенге көндә әгәр дә без
5 минутка кадәр дигән роликларны алабыз икән. Андый хронометраж эшләгән вакытта синең камераң 300 меңлек булдыны яки 30 меңлек телефоның булдыны, анда ул кадәр зур аерма күренмәячәк. Май айында барлыгы 49 автордан 97 видеоролик килгән. Профессионаллар номинациясендә Зөлфия Әшрәпова эше иң югары бәя алды. Аңа 70 мең сум акча бирелде. Тәсир конкурсына хәзер уйлыйбыз инде, махсус төшерелгән видеоролик. Ләкин беләбез инде, бер җиңгән кешегә гел бирмәсләр урын. Без шуның өчен катнашмыйбыз. Менә бу иң дөресе. Мин күбрәк татар фильмын үстерергә ниятлим. Мин үзем укытучы, гади инглиз теле, мин татар теле укытучысы да түгел. Һәвәскәрләр номинациясендә җиңүчеләргә приз буларак 10 мең сум акча бирелде. Видео яздырганда без төшерәбез бит инде, мин кертәм эпизодларны, менә шулайрак төшердек, булайрак иттек дип. Миңа сораулар килә инде. Гүзәл теге нәрсә этәргеч бирә сиңа шулай хыялланырга, бушка гына аны эшләп булмый бит инде, теге бәяләнергә тиеш. Мен әйтәм, язылучыларым, миңа моның өчен бер кеше дә бер тиен дә акча түләми. Мин бары тик сезнең лайкларыгыз өчен, бары сезнең матур сүзләрегез өчен генә моны төшерәм дип әйтеп куйган идем. Ләкин менә бит аның бәясе дә булган икән, бәяләнде дә, шушы матур бәйгедә катнашырга насыйп булды. Журналистларга әлеге эшләрнең кыскартылган видеосы да тәкъдим ителде. Бәйге декабрьгә кадәр дәвам итә. Анда 14 яшьтән өлкәнрәк һәркем катнаша ала. Мөршидә Җиһан, Татарстан яңалыклары. Бүген безнең чыгарылыштан соң Хәерле көн Татарстан тапшыруында тәэсир бәйгесенең һәвәскәрләр номинациясендә җиңүче Айгөл Абдрахманова кунакта булачак. Саба районының Олы Кибәшә авылында туып үскән күренекле журналист Люция Шәрәфиеваның өр-яңа китабы дөнья күрде. Хәтер китабын тәкъдир итү чарасыннан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Каләмең тарихка манылып языла икән, анда хикмәт булмый калмый. Люция Шәрәфиеваны да авылдашларының ачы язмышы борчый. Аларның сугышка китеп, каберсез булулары кулга каләм алырга мәҗбүр итә. Бу минем китапхана түгел, бу минем авылдашларымның да уртак хезмәте. Чөнки шушы 149 бабайны һәм 100дән артык сугыш тылда эшләгән әбиләрне барлаган вакытта без алар белән бергәләшеп, аларның фотоларын һәм истәлекләрен барлап, матур итеп, шулай итеп китап итеп чыгардык. Олы Кибәшә авылының хәтер китабына кереш сүз язган язучы Шаһинур Мустафин авторның бер хәреф аркасында гына да хәбәрсез югалганнар исемлегенә кергән 10 авылдашын табып, билгесезлектән кайтарганын искәртә. Ә кичәгә кайтучылар аны энә белән кые казуга тиңләде. Чөнки мондый тарихи әйберләрне барларга теләсә кайсы журналист җөрәт итми. Аның өчен әзерлек тә, чыдамлык та, тарихны белү дә, кешеләр белән аралашуда гомумән бик күп сыйфатларны үзендә булдырырга тиеш истабар журналист. Менә мин журналист Люцияны иң элек истабар журналист дип әйтә алам. Чөнки ул эзләп тапты, архивларда утырып тапты. Шуңа күрә аның бу китабы туды. Бу китап аның авылдашларына, әтиләре, бабалары яудан кайтмаган кешеләргә бабалары булып яудан кайтты. Кемнәргәдер истәлек булып яудан кайтты. Китапны тәкъдим итү чарасына бөтен авыл җыелды. Анда зур түрәләр катнашындагы кебек рәсмилек тә, ясалмалык та юк. Әнә шушы ак яулыгын сузып бәйләгән әбиләр түрә монда. Алар барда таныш, якын үзеңнеке. Минем әбием киндек әбисе, әниемнең кайнанасы бер көнне 3 хатынның 4 бәбие туды, иртәнге сәгатьтә. Шул минем әбием 3 хатынны моншагап күреп, 3-4 баланы юып, менә без бер көнне туган балалар, беренче октябрь көнне. Ул бер мөҗиза булды. Шулардан хәзер берсе 40 яшенә җиткәнче үлде, Казанга киткән иде, икенчесе тууга үлде, игезәк. Өченчесенә 4-5 баласы калды Люцияның туганы. Алар үлеп беттеләр, хәзер мин бер калдым. 1 октябрьдә 80 яшь тутыручы Әлфинур апа 13 яшеннән җигелеп тормыш нужасын тарткан. Заманасы шундый иде ди. Ул чирларны яшь буынга шушындый китаплар һәм музейлар гына күз алларга мөмкинлек бирә. Мин бер сүз әйтмәдем. Булдырга аласың икән, синең ризагың шул инде дидем.
Әйе. Мен аға бит башта ук неге медицинаға укытасы килгән идем. Неге врачка, ул бит журналистка китте шундан соң. Врач та була алар иде, чөнки укуы бик әйбәт дип искә алды химия, биология укытучысы Менәвәрә апа. Һәр вакыт тыңлаучы укытучыларга да бик мәрхәмәтле, тәрбияле, укытучыларның да кадерен белә торган, аны санап, аларны хөрмәтле белә торган, хөрмәтле, тәрбияле бала иде Люция. Әни урынына калып безне җыеп торганың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Туганнары, дуслары, сыйныфташларыннан тыш китап тәкъдим итү шатлыгын уртаклашырга дәвани буларак таныш Әлфинур Хисамиева кайткан иде. Алар озак еллар радиода бергә эшли. Ул минем кызым кебек, без аның белән менә 20 ел бергә эшлибез. Алланың биргәненә шөкер. Хәбәрчеләрне үзегез беләсез. Бөтен кем анда ялмы, бәйрәмме, ни генә булмасын, хәбәрче һәр нәрсәдән хәбәрдар булып торырга тиеш. Алма кебек матур чаклар бер вакыт кына. Бер минут эчендә үз фикереңне җиткереп, теманы аңлап, аны халыкка аңлаешлы итеп җиткерү зур осталык, сәләт таләп итә. Менә бу осталык, бу сәләт Люциапада бар. Ул шушы минут ярым эчендә үзенең мөнәсәбәтен дә белдереп, теманы ачып, халыкка аңлаешлы итеп җиткерә белә. Һәм менә без инде аннан өйрәнәбез ничек эшләргә икәнен. Люция Шәрәфиеваның «Эчәр суым синдә кибәчем» дип аталган беренче китабына тарих фәннәре докторы Дамир Исхаков зур бәя биргән иде. Монысы да бик саллы, 418 битле. Бер мизгелдә мин аларны күз алдына китерәм. Ни кадәр зур булыр иде минем авылым, ни кадәр көчле булыр иде минем нәселем. Нык тамырына сугыш балта чапмаган булса дип күңеле аша кичереп яза автор. Мин бигрәк тә сөендем. Шушы сугыш чоры балалары килгәндәй бит. Менә алар шундый матур иттереп, зур бәйрәмгә килгән кебек килделәр. Һәм алар минем кичәмне ямлап, шундый матур иттереп үзләренең истәлекләре белән уртаклаштылар. Әгәр дә бу китап безнең барып чыкмаган булыр иде, безнең авылдашыбыз Зөфәр Фәнил улы Гәрәев безгә бик зур булышлык күрсәтте. Аңа матди ярдәм күрсәткән өчен бик зур рәхмәт. Авылда хәзер 300ләп кеше яши. Алар арасында сугыш чоры балалары да бар. Киләсе китабын Люция Шәрәфиева нәкъ менә аларга багышларга җыена. Салкын сулы Зөлхиҗә чишмәсе, авыл табигаты һич шиксез илһам бирер. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Саба районыннан Татарстан яңалыклары өчен. Мөслим сәнгать мәктәбе төзелүгә тиздән 55 ел тула. Ярты гасырлык тәҗрибәсе булган мәктәптән хәбәрчебез язмасы. Укучыларына киң офыклар ачу, һөнәри яктан камилләшү өчен Мөслим сәнгать мәктәбендә яңа проектлар тормышка ашырыла. Сәнгать мәктәбе инде быел 55-нче тапкыр үзенең ишеген үзе укучыларыбыз өчен ачты һәм безгә бүләк итеп, менә республика Рәсәй тарафыннан инде шушындый матур ремонт бүләк ителде безгә. Мәктәбебездә зур капиталь ремонт үткәрелде. Барлыгы 7 бүлектә безнең 400-гә якын бала белем һәм тәрбия ала. Күп еллар сәләтле балаларның иҗаты буенча программалар эшли, конкурс, фестиваль, олимпиада, күргәзмәләрдә катнашалар. Мөслим сәнгать мәктәбенең тарихы бай. Балаларыбыз рәсем сәнгате, вокал, хореография, халык уен кораллары, тынлы уен кораллары бүлекләрендә шөгыльләнәләр. Шулай ук театр бүлекләрендә безнең инде укучыларыбыз бик теләп йөриләр. Әтиәниләр белән дә тыгыз элемтәдә торалар. Әнә нинди матур костюмнар тектергәннәр балаларга. Алар әз дә түгел, күп тә түгел, 50 беренче сыйныфта укучы балалар белән моңлы ык буйлары ансамбле оештырып җибәргәннәр.
Компьютерлаштыру зур адымнар белән алга киткән бу шау-шулы заманда сәнгать тә чорына карап үзгәрешләр кичергәндә халык иҗаты, фольклор читтәрәк кала кебек тоела. Шуңа да мөслимлеләр укучыларны халык уен коралларында уйнарга өйрәтүгә дә зур игътибар бирә. Укучыларның уңышы иҗади һәм белем бирү ягыннан ныклы әзерлекнең нигезе. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Мөслим районыннан, Татарстан яңалыклары өчен. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.